Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Яңа закон үз көченә керә. Жер милке үзләштерүнең вакыты билгеле. Земельный участок, предназначенный для жилищного и иного строительства, может быть изъят у собственника, если он не используется в течение 3 лет. Патриотик акция. Кар десанты волонтерлары өлкәннәргә ярдәм күрсәтә. От кого-то должна быть помощь. Почему бы это не были бы мы? Ватанны саклаучылар. Бөгелмәлеләр сугыш чоры ветераннарын искә алды. Калкут кырынан чирген бәрәңге алып кайтып, школдан кайткач, аны җыеп, рюшкалар пешереп ашадык, менә шулай итеп яшәдек. Әлмәттә лазерлы җәяүлеләр кичүе барлыкка киләчәк. 2024 елның ноябрендә Хакатон форумында әлмәтлеләр шәһәр мөхитен яхшырту өчен үз фикерләрен тәкъдим итте. Алар арасында җәяүлеләр кичүләрендә лазер проекциясын куллануда булды. Проектның инициативасын район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хабиддинова да куплады. Бүген Свет сервис оешмасы белгечләре Ленин урамындагы көйләнми торган участокта лазер проекциясын монтажлый башладылар. Лазер проекторлары юлны яктыртачак һәм машина йөртүчеләргә тизлекне киметү турында сигнал бирәчәк. Технология тәүлекнең караңгы вакытында яңгыр, кар һәм туманлы һава торышында яхшы күрүчәнлекне тәкъмин итә дип ышандыра белгечләр. Проект 4 лазер проекторын куллануны күздә тота. Икесе 4 полосалы юлда махсус сызык ясау өчен һәм тагын икесе җәяүлеләрне як-якка карарга кисәтә торган язма чыгарачак. Хәзерге вакытта проектор өчен махсус линза ясала. Аны алганнан соң жайланма урнаштырылачак, бу проекторны эшләтеп җибәрергә мөмкинлек бирәчәк. Проект 3 ай дәвамында сыналачак, шуннан соң аның нәтиҗәлегенә бәя бирергә булачак. 1 марттан Россиядә торак пунктлар шикләрендә урнашкан бакча һәм башка җир кишәрлекләрен үзләштерү өчен 3 еллык вакыт билгели торган закон үз көченә керә. Бу вакыт узганнан соң җирне тиешенчә файдалана башларга кирәк булачак дигән сүз. Законның ничек гамәлгә ашырылачагын Росреестрның Әлмәт бүлегендә аңлаттылар. 1 мартка кадәр чүп-чардан чистарту, киптерү, рельефны тигезләү һәм башка эшләр өчен срок 1 ел. Яңа закон буенча милекчегә участокны файдалануга әзерләү өчен өстәмә вакыт бирелә. 1 марттан торак һәм башка төзелеш өчен билгеләнгән җир кишәрлеген 3 ел дәвамында төзелешкә әзерләү һәм чистарту эшләре башкарылмаса, ул милекчедән алынырга мөмкин. На сегодняшний день, согласно Гражданского кодекса Российской Федерации, Бүген Россия Федерациясе гражданлык кодексы нигезендә торак һәм башка төзелеш өчен билгеләнгән җир кишәрлеге, әгәр ул 3 ел дәвамында файдаланылмаса, милекчедән тартып алынырга мөмкин. Бу вакытта җир кишәрлеген әзерләү өчен кирәкле вакыт кертелми иде һәм үзләштерүнең этаплары һәм срокларының нинди булуы закон дәрәҗәсендә билгеләнмәде. Определено понятие, что такое освоение и каковы сроки освоения. Җир кишәрлеген әзерләмәгән өчен җаваплылык 3 ел үткәннән соң башлана. Әзерләнү өчен вакыт чыккач, милекче җирне куллана башларга тиеш. Мисал өчен йорт, кибет яки башка күчемсез милек объектлары төзелеше өчен. Те земельные участки, которые приобретут наши Җир кишәрлеге 2025 елның 1 мартыннан соң сатып алынса, аны үзләштерү вакыты хокук барлыкка килгән вакыттан башлана, ягъни дәүләт теркәвеннән алып. Әгәр җир кишәрлегенә хокуклар бар икән, аны үзләштерү срогы закон үз көченә кергән көннән башлана. То срок освоения земельных участков начнется с момента вступления в силу закона. Җир кишәрлекләрен үзләштерү өчен кирәкле этаплар һәм аның файдаланмауның конкрет билгеләре Россия Федерациясе хөкүмәтенең тиешле актында билгеләнәчәк. Алсу Нуриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кар десанты Бүтін Россия патриотик акциясы илнең төрле почмакларыннан кайгыртучан студентларны берләштерүче волонтерлык акциясы. Әлеге акция кысаларында Казан Аграр университеты студентлары Әлмәт студентлары белән берлектә 1 февральдән башлап игелекле эшләрдә катнашалар. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Әлеге студентлар арасында Казан активистлары да, Әлмәт һөнәри югары уку йортларында белем алучылар да бар. Алар бергәләп пенсионерлар, Бөек Ватан сугышы ветераннары, махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә төрлечә ярдәм итәләр.
Каждый год мы ездим по... Ел сайын без Татарстан төбәкләре буенча гына түгел, Россия буенча да сәяхәт итәбез. Без өлкәннәргә, ветераннарга карыныч чистартуда өй буенча ярдәм итәбез. Без шулай эшлибез. Әлмәткә без бер атнага килдек. Берсеннән алып 6 февральгә кадәр без монда. Мактамага мәктәпкә бардык, аларга да булыштык. Вот, то есть с 1 по 6 мы приехали сюда, ездили уже в Нижнюю Мактаму, в их школы, тоже помогали им. Бу егет һәм кызларның яхшылык эшләргә сәләтле аерым гаилә дисәң дә була. Бер атнага якын вакыт эчендә ирекле ярдәмчеләр районда яшәүчеләргә зур ярдәм күрсәтергә өлгерә. Ә үзләре хезмәт күрсәткәндә бердәмлекле сыный. Бүген студентларның планы буенча Бигаш урамындагы мемориаль комплексны кардан чистарту иде. Алар аны 1 сәгать эчендә башкарып чыктылар. Мы приехали вот с целью... Без аңлыйбыз, хәзер беркемгә дә җиңел түгел, шуңа да күбрәк ярдәм итеп яшәргә кирәк. Шуңа күрә кем бездән башка ярдәм итәр халыкка. От кого-то должна быть помощь. Почему бы это не были бы мы? Шулай ук студентлар мәктәп укучыларын һөнәри юнәлешләр белән таныштыру белән мәдәни һәм спорт чараларын оештыру, шәһәрне яки районны төзекләндерүдә ярдәм итәләр. Моннан тыш ел сайын акция яңа территорияләрне үз эченә ала һәм яшьләрне күбрәк җәлеп итә. 2025 елда Кар десанты бөек җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан җиңү десанты лозунгы астында уза. Алсу Ахмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт компаниясе. Билгеле булганча 2025 ел илебездә һәм Татарстан Республикасында ватанны саклаучылар елы дип игълан ителде. Бу уңайдан Азнакайда ватанны саклаучылар елын ачу тантанасы узды. Чараны безнең төшер төркеме дә күреп кайттым. Тулырак Эльмира Шәрифуллина. Бәйрәм чарасы район шәһәр мәдәният йортында узды. Керә-керешкә кунаклар файда якташ батырлар хөрмәтенә әзерләнгән күргәзмә белән таныша алдылар. Ел ачылуга багышланган тантанада катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләп, ватанны саклаучылар елының мәгънәсен ассызыклады. Бүгенге көндә сугышта катнашучылар Азнакай районында калмады дип әйтергә кирәк. Ләкин әле безнең тыл хезмәткәрләребез бар. Безнең Бөек Ватан сугышында катнашканнарның тол иптәшләре бүгенге көндә 22 кеше исән-сау. Менә шушы кешеләргә карата без инде зур хөрмәт белән, зур ихтирам белән чараларыбызны үткәрергә тиеш булабыз инде. Һәм бу елның менә шушы елның төп мәгънәсе дип әйтегәндә төп үзенчәлеге ул әлбәттә патриотик тәрбия. Сәхнә түрендә шәһәрнең сәнгать мәктәбе укучылары, район үзешчәннәре, мәдәният йорты артистлары. Ватанны саклау, туган якка мәхәббәт, кыюлык, тугрылык темасын яктырткан чыгышлар тамашачылар күңеленә хуш килде. Ватанны саклап көрәшкән батырлар бер кайчанда онытылмый. Аларның истәлегенә багышланган һәм киләчәк буынга җиткерү максаты белән уздырыла торган чаралар ел агымында алып барылачак. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең Мәгърифәт клубы әгъзалары сугыш чорларын, әти-әниләрен искә алды. Укытучылар йортына 30дан артык ветеран җыелып, сугыш чоры каһарманнарын искә алды. Кичәне ватанны саклаучылар елына багышлап, исән, һаман да исән дип атадылар. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Кичәне Роберт Әхмәтҗановның солдатлар җыры белән башлап җибәрделәр. Бу 20нче гасырның дәһшәтле вакыйгасы, Бөек Ватан сугышы турында язылган иң тетрәндергеч җырларның берсе. Элек ветераннар әлеге җыр белән митингларда җыелган җиңү бәйрәмнәрен белгиләп үткән. 25нче ел безнең шуның белән бик данлыклы һәм истәлекле бөек җиңүнең 80 еллыгы. Безгә бөек җиңү алып кайткан әтиләребезне, әниләребезне бүгенге көндә бакыйлыкка күчкән аларның рухына дугалар кылып, алар турында истәлекләребез белән уртак
кухлашып, сугыш чорындагы җырлар җырлап, менә шулай истәлекләр көне. Истәлекләр көне фронттагы, тылдагы тормышларны искә алу белән бәйләнеп барды. Тыл дип әйтелгән тыныч фронтта да корыш көрәш барган. Яшь сабыйлар, хатын-кызлар ирләрсез, әтиләрсез калып, бар эшләрне үз җилкәләренә алырга мәҗбүр булган. Сония Хайруллина тумышы белән Арча районыннан үскән чорым әтисез үтте дип сөйли ул. 3 яшьлек булып калдым мин. Әти армияга киткәндә, сугышка киткәндә. Ашарга җүннәр әтләйбер юк иде. Колхоз кырыннан чиргән бәрәңге алып кайтып, школдан кайткач, аны җыеп, плюшкалар пешереп ашадык, менә шулай итеп яшәдек. Авыр еллар булды. Сугыш чоры балалары, тыл хезмәтчәннәре, пенсионер, ветераннар чәй эчеп кенә калмады. Матур җырлар тыңлады, бер-берсенең хәл-хәлләрен белеште, дугалар кылды. Барысы да бер теләктә, киләчәктә сугышлар булмасын диялар. Айгөл Шәрәфиева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 15-16 яшьлек 148 катнашучы үзләренең осталыкларын күрсәтте. Колабызда бокс буенча Татарстан Республикасы беренчелеге старт алды. 15 үлчәү категориясендә катнашучылар стратегия белүләрен, ихтыяр һәм физик көч күрсәтте. Тулырак Алсу Нуриева материалында. Турнирлар спорт күнекмәләре өчен генә түгел, тәрбия юнәлешендә үсеш өчен дә файдалы. Алар балаларга тормышта дөрес ориентир бирә. Бу хакта Татарстан Республикасы бокс федерациясе президенты Сергей Игнатьев турнир ачылышында спортчылар һәм кунаклар алдында чыгышында ассызыклады. Бүген республиканың 10 мәгариф учреждениесендә мәктәпкә бокс проекты актив үсеш ала. Анда малайлар да, кызлар да теләп катнаша. Соңгы 5 ел эчендә республика буенча бокс белән шөгыльләнүчеләр саны 2 тапкырга диярлек артып, 11 меңнән артып китә. Бокс — это тот вид спорта, где все, в общем-то, по правилам. Это по-настоящему. Бокс кагыйдәләрне тайпылышсыз үти торган спорт төре. Ул өчен ират һәм патриотлар үстерергә ярдәм итә. Шуңа күрә мин әти-әниләрне бу спорт төренә карата фикерләрен, аны ярышларда күргәннән соң туплауларын теләр идем. Бокс ул күп кырлы һәм без һәр вакыт бала үзен әлеге спорт төрендә үстерә алсын өчен тырышабыз. Есть. И очень хорошо, что у нас много подходов. Турнир спорт осталыгын арттыру һәм җыелма командалар булдыруны максат итә. Эти соревнования, они отборочные. Мы здесь Бу сайлап алу ярышлары без бирдә Идел буе федераль округы беренчелегендә Татарстан Республикасын тәкъдим итәчәк иң яхшы боксчыларны сайлап алабыз. Алга таба алар Россия беренчелегенә сайлап алына. собираются на первенство России. Тренерлар үз укучыларын беренче дәрестән үк нык, көчле итеп тәрбияли. Хәер, бу спорт төре белән шөгыльләнгәндә башкача була да алмый торгандыр. Балаларның төрле ярышларда катнашуы ихтыяр һәм физик көчне арттыруга ныклы җирлек булып тора. Шуңа рингта боксчылар үзләренең барлык техник арсеналын күрсәтә. Тимур Җәлилов җиңү өчен бөтен көчемне һәм осталыгымны җыйдым ди ул. Көндәше белән очрашуда стратегияны алдан уйлап, аның җитешсезлекләрен аңларга тырыша. Руки опускал, да, и не крутил в левую сторону. Как тренер говорил, не делал его задание. Он хороший, тоже на моем уровне, как и я. Первый раз с ним сейчас в ринг вышел. А так давно хотел с ним выйти. Вот первый раз получилось. Выиграл его. Хороший боец. 40 килограммга кадәр авырлык категориясендә Никита Фирстов финалга үтә. Көндәшнең күзләре иң башы һәм куллары буенча алдан ук ничек сугачагын ачыклый ала. Бу миңа булышты ди спортчы. Средний бой. Не такой уж сильный соперник. Я его знаю, что он будет делать. Көндәшем бик көчле димәс идем, уртача, аның нинди адымнар ясаячагын алдан ук чамаладым. Мин дә хатасыз чыгыш ясамадым. Біз алар турында алга таба тренировкаларда сөйләшәчәкбез. Миңа бу спорт төре ул күп кырлы булганга ошый. Монда физик көч тә, акыл да кирәк. Физической силой. Ярышлар 8 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Алга таба ярым финал һәм финал очрашулары җиңүчеләрне һәм призерларны билгеләячәк. Иң яхшылар федераль дәрәҗәдәге ярышларда республиканың абруен күтәрү мөмкинлеге алачак. Алсу Нуриева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Hürmetli tomoshaçılarыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кирип, Луч әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Ленар Курбанов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.